Әхәт Мушинскийның «Запах Анисовых яблок» исемле китабы басылып чыкты. Яңа китап табадан шүгә әдәби кафеда автограф сессия узды. Әхәт Мушинский, Татар пен үзәге директоры, Казан альманахы бош мөхәррире Гавриил Державин исемендәге премия иясе, Татарстан Республикасы атказанган сәнгать эшлеклесе. Китапны презентацияләү кичәсенә кунакларның иң саллылары җыелды. Аны кабатлаган кеше юк, чөнки ул үзе русча язса да, аның теле русча, шул кадәр рус телен яхшы белә ул, әмма ләкин ул рухы белән, күңеле белән, җаны белән, табигаты белән татар. Ул татар кешеләр турында яза, татар станыбызның башкасы Казан турында яза. Ул кайсы яктагына килеп карасаң да, рус укучысына да, татар укучысына да бик тә кызыклы. Шуңа күрә ул бик бай язучы. Халыкара пен клуб оешмасының бер бүлеге. Менә бу пен үзәкне оештыруда иң башлап йөрүчеләрнең берсе Әхәт Мушинский булды. Әхәт Мушинскийның әтисе белән мин бик якыннан таныш идем. Бик күп мәртәбәләр без аның белән гастрольләрдә җөрдек. Аның белән танышуымда мин аның шул кадәр зиялы кеше икәнен, шул кадәр акыллы кеше икәнен, шул кадәр итәгатьле кеше икәнлеген аңладым айлар буе йөргән вакытта. Менә кайбер вакыт әйтәләр, даһиларда талант ял итә малайларында. Киресенчә, менә Әхәт Мушинский аның дәвамчысы һәм зиялылык буенча, һәм талант буенча, һәм рәссам буларак, һәм язучы романчы буларак, һәм мөхәррир буларак, журналлар чыгаручы буларак аны үстереп дәвам иткән кеше.